Актаныш муниципаль районы балигъ булмаган балалар белән эшләү комиссиясенең 2020 нче елның ун айлык эшчәнлеге турында информация җиткерергә рөхсәт итегез. Актаныш муниципаль районы балигъ булмаган балалар белән эшләү комиссиясенең 2020 нче елның ун аенда 23 утырышы үтте. Шуларның унбере киңәйтелгән, тугызы күчмә утырышлар. Даими рәвештә ел буена мәктәпләрнең профилактик юнәлештә эшчәнлекләре комиссия утырышларында тыңланыла, аларга юнәлешләр бирелә, тәкъдимнәр күрсәтелә. Теләки, Мали Суыксу, Тау Суыксу, Сәфәр, Киров, Яңа Әлем, Байсар, Актанышның беренче мәктәбе, техникум, Форпост чыгышлары тыңланылды. Шулай ук комиссия каршында эшләп килүче ведомствоара консилиум, МСРК дип йөртәбез, эшчәнлеге квартал саен тыңланылып барыла. Район КДИ комиссиясе график нигезендә җирле комиссия эшчәнлеген тикшерү, аларга тиешле юнәлеш бирү, җирлекләрдә яшәүче гаиләләрнең көнкүреше белән якыннанрак танышу максатыннан күчмә утырышлар да уздырып килә. Шундый утырышлар 2020 елда Байсар, Чуракай, Богады, Яңа Әлем, Яхшый, Актаныш, Ямалы, Актанышбаш, соңгысы менә күрше җирлегендә үткәрелде. Һәм менә шушы январьдан башлап октябрьгә кадәр булган җирлекләрдәге күчмә утырышларның шулай ук динамикасын күрсәтеп китәсе килде. Менә күреп торасыз, Әлемдә безнең, Әлемдә менә, әйе, узган ел белән чагыштырып күрсәтәбез. Әйе, менә Әлемдә тагын ике гаилә барлыкка килә, тугыз булган 11, Богадыда безнең шулай ук өстәлә гаиләләр. Менә монда динамиканы карасак, монда күренә инде. Соңгы айларда Ямалы, Актанышбаш, Пушы җирлекләрендә рейдлар булды. Бишенче ноябрьдә генә булган рейдларның берсе Пушы җирлегенә тукталып китәбез. Егор инде алтынчы октябрь көнне өеннән чыгып китеп, качып, өйгә кайтмыйм дип, сигнал кертте инде безгә, шуңа полиция алып чыгарга мәҗбүр булдык, полиция хатыны белән сөйләшеп. Апасы бар аның, Алина исемле, 15 яше тула тагын. Алар инде Егорның квотасы килмәү сәбәпле, әти-әниләренең гаризасын яздырып, вакытлыча приютка урнаштырдык. Бүгенге көндә бу гаилә белән Чаллыда безнең Центр содействия шушы замещающий гаиләләр белән эшләүче центр алар белән эшли. Әгәр дә инде балалар кайтырга теләмәячәк, теләмәсәләр, балаларны бу гаиләдән аласы була. Минем Малкович, авыл халкы исеменнән сезгә хат та язылды. Анда кырыклап подпись бар безнең. Ә шул алай Әйе, тиз арада бу гаиләдән бу балаларны алуны үтенеп сорыйбыз дигән сезгә авыл халкы Алайса мөрәҗәгать. бу бит без монда Ну, яңгыраган. бүгенге көндә инде балалар приютта бит инде. Алар белән сөйләшү бара, психологлар эшли. Шуңа безнең Бүтән кире комиссия бу гаиләгә бирү ягын карамыйсыздыр. Минем Малкович, менә авылдагы КДНда без решение кабул итәргә тиешбез. Без бирдем аягымны пока. Юк, андый гаиләне сез барып үзгәртәлмәйсезме? Өлкән аларның аннан Минем Малкович. А? Берсенең 64 яшь, берсенең 60 яшь, по-моему. Алар өлкән уже теге балалар, күңеленә алар уже теге. Рәмилә, Ну, алар Рәмилә, сез нинди бу? Сез аларны сез үзгәртәлмәйсез дисез. Лучше бирмәгез аларны. Бу икесе аның бер туганнар. Шуңа бер туганнарны аеру дөрес түгел дип без аларны икесен дә Аермагыз. урнаштырдык. Кызлар менә. Берсе кыз, берсе малай. Юлга чыгалар. Сәгать 5тә әнисеннән сорый, чыгам, чыгып китәм дип, ярар, әнисенә хәбәр ителә бу. Әнисе ярар дип чыгарып җибәрә баланы. Һәм Актанышта алар йөриләр. Инде бу дүртенче класс, өченче класс малае инде Илнар төшим, өйгә кайтабыз дигәч, юк, әйтә, берәр кечкенә дип, иртән китербез дип, инде шундый үз белән безгә кешеләр киләләр. Бу гражданнар инде полиция чакырып, полиция хезмәткәрләре белән әти-әниләренә тапшырыла бала. Әни тулы гаиләме соң? Юк, икесе дә. Икесе дә тулы. Ә нинди балалар? Йөрәк укыйлармы? Акыллы, тәртипле ничек? Или ничек? Акыллы инде менә дүртенче класс, өченче класс малае ул алар инде күченеп килгән балалар. Беренче класс, беренче мәктәптә укыган була, бу укыганда ук бу бала инде тәртип бозган, тәртипсез малай рәтендә бар. Ата-аналар белән сөйләшәбез. Биштән соң балалар тышка урамга чыгу тыелды. Һәм инде Әти-әнисе белән сөйләшәсезме? әти-әниләр Теге китеп әйтәйем. Баласынан ул хәтле әзрәк ниләр бар инде, мәләгрәк Теге аңлап бетермәй торган. Монда Блогер инде боларга 24 сәгать эчендә Актаныш райцентрда торып торыгыз дигән менә Иванович. Значит, ул 24 сәгать эчендә ул балаларны килеп алып та балалары сездән югалырга мөмкин иде. Әле менә шул кешегә ишек шакыганнар алар. Аңа кеше хәбәр итте. Теге А4 Ә син яктан ничек итеп оценивается Рушат Ибраһимов? Аның ничә хәбәре булды сезгә? Булды, бу. Әйе, шуннан. Әйе. 5.35 инде протокол. Нәрсә бу? Теге А4 дигән блогер Украинада популярный җырчы да нидә инде ул. Шуның исеменнән бу яшьләр арасында популярный егет, чибәр дә, нисе дә инде. Может быть, чибәрлегенә дә кызыкмады микән дигән фикер бар инде. Ну, моның исеменнән Моны хакерлар взломать фейк иткәннәр. уйный керә. Иванович. И Шундый ниләр. Бу үзе Мин өченче класста кайдан алар җиткән нәрсә? Менә шул көне төне телефонда утыру нәтиҗәсе Иванович. Контрольсез. Әти-әнисе белән көн саен. Әй, китте балам, каршы ал. Телефоннары җыелып Әйе. алынды, телефоннар безнең хәзер. Әйе, әйе. Ярый, утыр. Дәрес Шулай нисә? ук бер фактка тукталып китәм, балаларның урлашу фактлары турында да дүртенче, дүрт бала, икесе беренче, икесе икенче мәктәп укучылары Пятерочка кибетеннән энергетик эчемлек урлыйлар. Алар бүгенге көндә полициягә учетка куелды. Бәхеткә инде аларга әле 14 яшь тулмаган, ә менә 14 яшьләре тулган 2 яшь үсмер, икесе дә икенче мәктәп укучылары, берсе инде икенче тапкыр комиссия каршына килеп басты, җинаять җаваплылыгына тартылачаклар. Менә Нәрсә буенча? Менә дүрт бала, 14 яшьләре тулмаган, Пятерочкадан әйбер урлап эләктеләр Иванович. Ә ике бала, 14 яшьләре тулган, аларга инде җинаять эше кузгатылачак. Аларда шул җинаять. Әй, алар да шушы Пятерочкадан әйбер урлап. Еще син әйткәнең юктыр, мин дә юк дип. Шул сүзләрне бар инде. Болар икесе дә инде каникул вакытында була. Бер инде әле Кайчан бу көзге каникулда? юк. Җәй. Җәй Җәй көне. 21-се 25 июльдә була инде аның. Калган Кемнәр? Болар икесе 8 класс укучысы. Алар начар гаиләдән дә түгел инде, значит. Алар икесе шөгыльле, икесе инде берсе спортсмен, берсе инде Галим ансамбленә йөри. Йөргә. Начарлар балалар да түгел. Шуннан сөйләштек нәрсә белән? Сөйләштек инде, сөйләштек инде. Профилактик совет җыелышына чакырып сөйләштек, Тинзиләнең үзендә чакырып сөйләштек. Эшләдек инде, мәҗбүр инде. Ничек аңлатасың бу балаларны? Авыштык диләр инде. Авыштык диләр. Дүрт бала инде. Юк, ике бала. Икесе аныкы, икесе инде беренче мәктәпнеке. Бу дүрт бала бергә булганнар. Синекеләр кемнәр? Юк, декларация. Юк, монысы инде болар икесе акча алып икән. Бу алган икесе, Ләйсән алган икән. Анысы инде бу 57 ягындагы Пятерочка кибетеннән алар инде энергетический напиток алып эчкәннәр. Болар инде берсе менә минем 4 класс баласы инде хәзер 5-кә күтәрелде, берсе инде 5 класс баласы 6-га күтәрелде. Болар инде менә дүрт бала да безнең бер группада хоккей уйнаган балалар. Икесе бердә, икесе икедә бит монда бала. Акча куям, кем урлаган акча куям? Юк, акча урлаганы мин әйттем, анысы 8 класс укучысы анысы. Җәй көне болай инде, болар инде мин аңлавымча, стеллаждан алганнар, шуны эчкәннәр, шул басып торган җирдә инде. Китәсе риск төркемендә торган балалар саны, таблицаны куйган риск төркеме. Менә без инде быел Иванович мәгариф идарәсе белән, социаль яклау бүлеге белән монда баш-түшне эшләдек. Безнең социаль паспортлар исеме өчен менә күбесе эшләнә иде кайбер вакытта. Бу бер эшне карап тикшердек тә, бездә учетта торган гаиләләрнең дә аларның социаль паспортта булмавы ачыкланды. Шуннан соң без һәрбер мәктәпнең социаль паспортларын кире эшләттек һәм бүгенге көндә 401 бала безнең риск төркеменә теркәлде. Директорлар белән инде. Директорлар белән алар белән эшләдек. Хәзер менә риск төркеменә кемнәр керә, карап китик әле. Дөрес сөйләмим, Илшат Разиевич? Юк, юк. Менә безнең риск төркеменә авыру балалар, адаптацияне авыру үтүче яңа укучылар, тәртип бозучылар, сәбәпсез дәрес калдыручылар, проблемалы һәм имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр, ана нинди категорияләр керә күрәсез, һәм сәләтле балалар дигән категорияләр бар. Бу инде безнең сәләтле балалар арасында да неординарный мышление, шундый фикер йөртә торган, үз дөньяларында гына яши торган балалар бар, Иван Алпович. Алар тоже безнең риск төркеменә алыналар. Һәм шулай ук слайдларны листа итеп кенә карап үтик. Менә алар белән эшләү, кемнәр алар белән эшләргә тиеш, күрсәтеп китәбез. Һәм шулай ук күрсәтеп китәбез авыр яшүсмерләр проблемасын хәл итүнең юлларын. Боларны инде без мәктәпләргә һәрвакыт җиткереп торабыз. Инде мин тагын бер тапкыр исләренә төшереп китәсе килде. Комиссия җирле кыдыру мәктәпләр белән элемтәдә. Менә бүген генә дә ике хәбәр теркәлде. Мин мисал өчен әйтеп китәсе килә. Эш инде менә өч көндәлек бара һәм барыбер, ничек дип әйтим инде, неприятный менә көндә шундый ниләр белән, очраклар белән очрашабыз. 2020 елда өч ата-ана дүрт баласыннан мәхрүм калды. Актаныштан ике ата-ана биш балага карата ата-аналык хокукларына чикләнде. 2020 елның 10 аенда 9 бала ата-анадан аерылып приютта сыендыручы опека гаиләләрендә яши башлады. Әгәр дә суд аша хәл итеп, баланы исерек яки карамаучы ата-анадан аермасак, икенче юл баланың бу яки үлеменә китерә, яки инде монда берәр төрле фаҗига белән тәмамлана. Хөрмәтле җыелышта катнашучылар, авыл башлыклары, мәктәп директорлары, алда кыш айлары, барлык гаиләләрегезне дә тагын бер кат барлап күздән үткәреп чыгарсагыз иде. Әле һаман да сигнализаторлар куелмаган, куркыныч тудырган гаиләләр бар. Яки булып та алынып куелганнары бар. Бу инде профилактика эшләренең иң гадие, куйдыртып бетерү иң кулай саклану чарасы икәнен инде сезгә сөйләп тормасак та була. Хөрмәтле авыл башлыклары, сез җирле КДН җитәкчеләре, тагын бер кат комиссия белән йөреп чыгып, куйдыртып бетереп, барлык гаиләләрегезне контрольдә тотып, безгә вакытында хәбәрләр бирсәгез иде. Ә бу авыр гаиләләр вообще калырга тиеш түгел. Авыл башлыклары тагын бер кабат ревизия ясап чыгыгыз. Не дай бог берәрсе белән берәр нәрсәне. Шулар там тыңлайсыз, күрәсез инде телевизорда. Үзебезнең тәҗрибә бар. Күчерә булыр бит әле. Күчерә, тагын Күрә, тәҗрибә бар үзебезнекедә. Сез крайний булачак, шулай булгач. Сигнализатор, сигнализатор, булсын 100%. Авыл башлыклары, аңлау бик җиңел түгел, ләкин бу үзебезнең өчен дә кая да китеп булмый. Исереге дә безнеке, балигъ булмаган да безнеке. Не дай бог без боларны караусыз или берәр нәрсә китереп чыгарайык. Дилбәр, карагыз да, бу семья менә миндә начальник милиция дә биредә утыра, Зия Ахметова да, Гөлназ биредә утыра. Давайте бергәләп барып бу гаилә буенча нокта куегыз, балаларны тапшырыгыз ди. Хәер, әйттем мосын балалар бакчасына. Шуңа күрә как раз без отопительный сезонга кереп китеп барабыз. Ревизия ясап чыгыгыз әле. Тагын шул открытый горелка белән электрический спиральләр белән җылынып утыручы гаиләләр, авыл гаиләләр юк микән безнең? Әгәр дә андый гаиләләр булса, давайте сигнал бирегез, булат, миңа шалтыратыгыз.